Міне жамағат, мен видео қоям да, енді қайсы уақытта күндашып қоям, бұйтан кішілер ләрсәт хақында сөйлелер, әмме аларда мыңлар кіші қарый, мен міне қойсам, менде қарый мәселен 6-7 кіші, 8 кіші, әмме 4-ме, қатта 5 лай қоялар, шында шатланып кетем де, искатшы, анда мен енді ойладым, мен татарша сөйлешкәш, татарлар тыңлый десем, қатта оқып тұрам, лікті болған не, қазірді қазақ язған қардашыбыз, түсінем деген, шулай жарайды, нәрсе тамаша деген, әмейтен бұл бозын қазақ қардашларыбыз мені хуплап ята екен, рахмет деп, шуны айтасы келе, аларға рахметімні білдіріп, аларны түгі орыс айта в качестве ответной любезности. Ол міне біздің ауылда мәселен, қазір болашақ искатшы, анда мен әлі нешеттір ол уақытта сен ойламайсың, тұрмышны ауыл не үйде іш қошалар, мәктепте оқу, шуна көре ол уақытта енді кіші ақылы да бек алай артық болмайынды, шуна көре соңыдан еллар озғаш ойлап тұрасың, түгі әти мәрхум айтадыр, садақадан қайтып қазақ юмарт деп айтадыр, ол түгі алар шақыра көрші ауылға енді түн бойына түгі мәйіт үстінен оқып тұра, әти мәрхум 120 пенсия аладыр, ол бек көбей, шөнкі 255 мың мен қарадым әнің қағазын, шул орта қызмет хақы шулай боладыр, шуна яртысын етіп, ясақалынар анарға неше ел стаж болған, орден трудовой красный знамени, түгі хатта медальлар болғаш, шуна көре енді бұл, енді анарға юліне пенсия ясағанлар, әні колхозда эшләсә дә нарға итмәгәннәр. Соңдан мен де шабан болып ярдәм иттем әтиегезгә. Ул мине де совхозга кертмәде. Мусулман гаиләсендә ир кеше генә имеш акча табырга тиеш дип, шулай дип нитте ди. Шунда инде әйтәсем килә, пенсия күп аладыр. Инде ул эшләгәч шул акчасы да күбәйә. Шуңа күрә біз менә яхшырак яшәгәндә, бүтән кешеләргә караганда, безнең күршеләр мәсәлән авыр хәлдә яшәде, хатта ул менә шул казакларны ал, анда да менә алар я карт бабай әби белән тора. Мәсәлән, Умырзак бабай дигән анда шунда торды, әбинең исемен белмим, кайсылар Кыйнап дигән исеме мәсәлән Қазақ әбисе болды, Капия әби күршіде, Иба әби, Құрамыш бабай вафат болды. Әлік ол сарық бақты мәлік, сарық бақты абайым менім қатта анарда ярдәмші болып берген енді, Шабанның ярдәмшісі болып, шунда ол сөйлеген анарға Құрамыш бабай, мен әлі бір тапқыр сөйлегенім, соғышта пленға ләгіп, шунда бір бюргер бай, алман, неміс аны үйіне апарып, ішке қошып, түгі бек мал артынан яқшы ергенге көре, шуна көре оланы алғанда, енді анарға тішлерді қойдырған қатта. Ол уақытта әлі біздің көрші ауылдан келіп, мәселен, мәктепке тішні даваламайлар қатта. Әзірәк кіне тишік болса тішті, шуны юлып, суырып ташлылары қатта міне шундай. Бұл міне анын алдына неше десте еллар ілік, Алманияда қатта ол түгі бюргерда ауыл кішісінде эшләгән хужада, шуңа күрә түгі яқшы қазақ малларын яқшы қарағаш, қазақ енді мал қарарға білә енді, алалар ұста енді, шуңа күрә қатта тішлер қойдырғаннанарға. Ол абыйым әйтәдір, менә шул тішлерін көрсәтә деп. Ол енді вафат болды, соңдан башта шул түгі сарық баққанда анын сарықлары йортында совхозныкы, шунда гел киш белән без тәрәзәне карыйбыз. Мин тәрәзәдән күреп карасам, анда хатта совхоз директоры түрәләр килеп шунда кунак булып ятадыр. Мин бала чакта бик сабый, бигрәк сабый булдым. Сорау бирәдем, әни әллә бу туганымы дисәм, әйе, балам туганы дия да куя инде бу. Бу шул теге бай булсаң, мәсәлән, мал карасаң, бай булсаң, итең булса, сыйың булса, һәр чакта да сені шул енді туған деп саныйлар шул. Соңыдан енді ол вафат болғаш, бабай анда хатта енді әби кішкене пенсияда яшады. Анын қызы Гүлжиян, не шықты Гүлжиян
Гүлжиян ул кызының кызы. Әйе, Нафисамы, нәрсәм оныттым инде. Шул ул бала кызын ташлап китте шунарга, шул әби белән торды. Ә кызы минем белән сыйныфташ булды. Нурпиисова дигән булды фамилиялары, хатта Гүлжиян дип кызы булдымы, аны шул кызының кызы шунда торды инде. Ал шул бер кичкенә пенсия карап тордылар алар, хатта. Аны безнең әни кайсы вакытта менә ул керсә, шул кунак итәдер, хатта бер вакытта чәй ичеп, күңел ачып утыргач, ашка да килерсең дип, шунасын әби чыгып китте урамга, бераз йөрде дә, теге авылда сыер кайткач, сыер саугач, әни хатта ашка да чакырды. Менә шулай. Шул авыр хәлдә булды ул. Кумалак саладыр копия түгел, иба дигән иба. Шунас әни әйтте, балам бар, өйрәнтер сине мәлки, өйрәтер ди. Мин барганым, ул мине күрсәтте дә, мин аңламыйм. Ул әйтә, бу ди кумалакны аңларга кирәк ди. Шунда ди ул сиңа әйтеп тора, кумалак шуны аңларга кирәк ди. Шунас мин хатта ул теге университетта уккан чакта нидән авылдан хат юк, миндә хат язмыйм инде. Шунасын инде бер вакытта әни бер чул барган икән, шул күрше иба әбигә әйткән икән, менә баламнан хәбәр юк, бер нәрсә булмадымы дип борчылабыз ди. Ул кумалак ташлаганда узамый менә хәбәр килә анардан, хәбәр килә дип әйткән. Берничә көннән соң мин анда бардым дигән. Почтага шунда телеграм сугам дип килеп, анда алдым да 2 сүз яздым татарча, акча кирәк дип. Мине алар тегеләр почтада ачу килеп, марҗа әйтә, тәрҗемә итегез, нигә сез анда татарча яздыгыз дип. Әйтәм, бу тәрҗемә ителми, бу имя собственный дип алдадым. Әллә шулай бар җиткәнме ул шулай? Чөнки исем, фамилия бара бит ул. Менә монда инде акча кирәк дип язып җибәргән. Шу әти мәрхүм әйткән, акча сорап торгач, исәндер инде алайса дип әйткән. Менә шул күрше әбидә, казак әбиендә кирип кумалак салганнар менә хатта. Бер нәрсә булып китсә, шул баралар кумалак салдырып, шулай беләдер. Умырзак бабай, ул вакытында авылда бездә бит инде һәр кайсы авылда бар үзенең Хуҗа Насретдинны мәсәлән, казакта Алдаркасы дигән, мәсәлән, татарда Акмалимы, тагы төрле бар ниләр, шундый персонажлар, мәсәлән, халыкта мазак йөрткән кешеләр. Шуны мәсәлән ул бабай да бер вакытта шул инде Хуҗа Насретдин кебек булган инде. Бер вакытта килен кыз тапкан бер яхшы гына. Шул ук мин менә аңламыйм, кеше сөйләп көләдер яны. Мин аңламыйдырым шул вакытта. Ул телеграм суккан армияга баласына приезжай срочно на 3 дня дип. Анда туйга бит җибәрәләр армиядан 3 көнгә. Әйтмәгән туй дип, кыз таптым дип. На 3 дня срочно приезжай дип. Теге шул авылда сөйләләр, хатта көлемсерәп ничек күңел ачадыр. Шундый хәл. Ул инде вакытында бабай белән торганда пенсиялар бик аз. Мин шунда барган бер вакытта, ул әби гаит көнне миңа акчаны бирде, яхшы акча бирде. Кайсы вакытта менә барабыз, 10 тиен бирәләр, хатта татарда. Мин энем белән, дусларым белән барып чыккан бер курс татарларга. Аларга һәммәсенә 10 тиен, ә миңа ялгыш 1 тиен биргәннәр. Мин инде уңайсызландым, бер нәрсә әйтмәдем, шулай калды инде. Монда да шул инде йөриләр, күп булса 5 тиен бирәләр, кайсы вакытта 10 тиен, кино 5 тиен, шуңа күрә мин анда барып чыксам, ул казак әбисенә, Умырзак бабайның әбисенә әҗә җибек булды, юк җибек, бүтән инде копия җибек, кыйнап бәлки булгандыр инде, белмим исеме. Шул миңа 20 тиен бирдем, ул вакытта күп инде акча. Күп була, 20ми, күбрәкме? Шунда әйтте. Балам ди, әйт бүтән балаларга, мин өйдә юк дип әйтте. Менә казакның юмартлыгы күрдегезме? Ахыргы акчасын биреп, ул 5 тиеннән таратса була бит менә. Менауна 5 тиен, менауна 5 тиен. Юк, ул теге юмарт булгач, ничектер күңеле тартмый, 20 тиен бирдем әллә күбрәк бирдеме? Инде акчалары беткән, хатта әйтә, балам ди, әйт анда әби юк өендә, шулай дип әйтте. Менә уңайсызлана, чөнки акчасы юк аның. Акчасы башка юк. Әле безнең күршедә шул торды Рамазан ага ди, менә без аны теге безнең шкафта кара төстә бер шкаф бар, буфет. Шунда бер әле була бит, буфет өстенә куялар, юан бер агач түгәрәк нәрсә куялар. Без аны Рамазан ага дип атап уйнап йөридек. Соңдан ничә ел узгач мин шунда бардым, аның
Киліне, чөнки аны атасы Чимиш ағай, бу Рамазан ағай күршедә тордылар. Фотографияны альбомна күрсәтсәм, мен бит шул икән, шуңа күрә без аны шулай дип атаганбыз икән дип. Шунда бер вакытта мен тик исемдә калды, балачакта кирип киләм аларга. Ул урамда утыра. Нидә шунда нәрсә инде урысча заваленка дип әйтәләр инде, шунда скамья нәрсәме инде, нидән ясалар, кирпичтән, ни белән, саман белән шунда утыралар инде кеше. Шунда ул утыра, мин бик бәләкәй, әллә 3 яшьтә, әллә 4 яшьтә, бик кечкенә аңламыйм. Мин инде ишем пошып, бер йорттан бер йортка керәм, шунда керәсем килсә, ул миңа балам анда барма, анда ит ди. Җәмәгать, татарда ит ул урысча, казакча этме ничек? Аларда этне урысча әйтеп, собаку казаклар аларда ит дип әйтәләр. Бездә татарда итне мясо, значит, ит. Мен уйладым, мал суйганнар сугым. Шунага күрә кирмә дип әйтеп ята икән ул. Аулакас эт шунда йортта бар икән дип, балам кирмәндә анда ит дип әйтә. Менә шулай без инде каян беләсең, 3 яшьтә инде казак телен каян беләсең? Шуны аңладык без. Анда-санда йөришкәндә әти мәрхүм җибәрәдер, мине нигәдер миңе җибәрәдер. Кагаз язып, күршеләрне садакага чакыр дип, хатта мин аларга кирип, казакларга казакча өндәшәдерим. Алар бик шатланып китәдер, хатта тил ватып, шунда казакча тырышадырым. Без инде бик күп казакча ишетмәдек, әмма шунда да ятларга тырышадырык, казак белән тырышадырык, казакча сөйләшергә. Менә шундый хәлләр булды җәмәгать шунда. Үзебезне татар, мәсәлән, әйтмим инде исемен, мулла булды анда, мулла никтер ул, әллә без балачакта уйнап теге төрле уеннар, шуны әллә без аны рәнҗиткән, без нәрсәме, бүтән сәбәпме, әллә саранмы ул, мәсәлән, бабай үлгәч, әни әйтә, мен гади Коръән укыгач бирдем ди, сарыкның тиресен бирдем, шунасын ди, бер зур каса бирдем, әллә касага нәрсәдер тутырып бирдем, ул канагать булмады ди, шулай ди. Шул инде без анарга мен барган гаит көнне кирсәк, ул гаит кытлы дисәк, ул кирделәр дә, кирип китте, әллә кая бүлмәләренә чыкмады шул. Чыкмады да, бер тиен дә бирмәде, хатта ачуланыпмы, нәрсәме шулай. Шундый хәл булды. Ул инде минемчә саранрактыр, миңа нигәдер менә кайсы вакытта ачуланмасыннар инде дин кешеләре, ул миңа бездә гаиләдә әйтәләр, менә ул кеше акча алып йөрәнсә ди, ул инде нигәдер шулай бик яманга әйләнә ди, чөнки безне әти дә мәрхүм барган, аны теге ул вафат булгач, алар икенче йортка күчкән ие, мулла бабайыбыз икенче йортка, анда да вафат булды, инде әти барып, инде йортыннан бер алма агачын сораган. Ул ди иң алма бирми торган шундый агачны хатта миңа бирде ди, ул безнең йортта үсте, бер дә алма бирмидер. Әти әйтә, аны кызганып ди, юнлесен бирмәде ди. Менә шулай безнең әти ул инде тырышадыр, инчтер юмартлыгын күрсәтергә, безгә саран булса да чит кешегә юмарт буладыр, хатта ул менә инде мал сугым дип әйтәләр. Сугым суйса, ул инде шул өләшәдер һәр кайсына бер нәрсә, хатта итне дә менә ул теге әйттем бит, вакытында Үзбекстан Ташкент ягыннан хәбәр килде. Безнең гафу итегез, менә вакытында шул Үзбекстаннан хәбәр килде, сөйләделәр, ул кодагыймы, әллә кем кодачамы, кемдер ерак бер туганмы, ханым имеш, ни бауыр гына ашый икән, бауырда витамин дип. Әти мәрхүм көләдер, ул бауырды башка ит булмагач, шуңа күрә бауыр нәрсә, ишәк карынмы, бауырмы, шулар бер категория саналадыр, шуңа күрә шул бауырны инде тәмне витамин дип әти көләдер. Ул хәзер мин барсам базарга, бауыр ул хатта иткә караганда ничә өлеш кыйбатрак икән. Ул вакытта шул бауыр витамин шунда дип. Әти мәрхүм аны шул бауырнымы, сарыкның башын, менә монда әле мин башын күрсәм, сатып алып, әле рәхәтләнеп ашыйдыр. Мин ашка чакырса, Коръән укырга авылда миңа молда дип сарык башын бирәләр, мин аның мин ашып бирәләр, ашасын дип, мин күрше бабайларга хөрмәт итеп, аларны нин күзләрен бирәдерим, тиресен үткән тиресен хатта кисеп, ул теге урысча әйтүче деликатес, һәр кайсына авыз итәргә бирәләр, шундый һәр кешегә шуны нитәләр. Шунда
әйтәсе килә, башын рәхәтләнеп ашыйдыр мен, шурпасы да тәмле. Шул башын, тәпиләрен, аякларын инде сырак дип әйтәләр, казакча сыракларын, ешкенен инде казакча тыңлап торалар бит казак кардәшләребез, бавырларыбыз. Инде сырак, тагы нәрсә инде, хатта шул бавырмы, эчәк карынмы, ашказанмы, bütün нәрсәләрен шул җыеп, алып киреп бирәдер. Ул шул бер Зөлайха апа, ул безне балачакта без белеп тор, усал иде. Әмма ул әти әйтәдер, ул тура әйтә, битеңә тура әйтә ди. Кешенең аркасыннан ди, ул синең аркаң артында ди, сыбырлап, сине көлемсерәп, мазаклап, яманлап, хурлап, яман сүз әйтмидер ул. Менә турдан туры шул әйтәдер, шул битең әйтәдер. Шуңа күрә бездә ул әйтәләр, менә ди казак хөрмәт итә, туры битең әйткән ди. Шул хатта минем bir абыйым да әйтте, кемдер дусы белән, ул ди туры битең әйтә ди. Туры менә шул ди дуслык ди ул ди. Нигезе туры биткә әйткән ди бездә. Әле бір урыс халқында әйтім бар, что в глаза сказано, то со злом не связано, ди. Шун кебек, бәлки шулайдыр да, казак халқында. Шуны әйтәсе килә. Мин кызганычка каршы бара-бара әкрен-әкрен теге җәмәгать менә кuyuдан су алалар бит, чиләк, ул әкрен-әкрен саф, яңа шундый су килә. Шун кебек фикерләр дә мин искә төшә, теге искә төшә, тормыш хакында монсы искә төшә, әллә кемнәр искә төшә, әле безнең хатта менә безнең авылда укытучы бар иде, ул мен аны белеп булмады, китап язым авылда, анда бардык, укытучы, ул бәләкәй без балалар, аны хама карамастан ул өйнән чыгып киткән сарайында китапхана дисәң, анда китаплар өйлеп торган. Авылда ул вакытта ул укытучы авылда ризык турына уйламаган, рухи ризыкны уйлаган, нинди генә китап булмаган. Чөнки анда хатта мен әлеге Шатар Уставели, Витязь Тигровы шкуры дигән шул китапны алып киттем аннан. Бала бит без ничек кызыксынып кирдек, ул ташлап киткән нигәдер, өендә бер кеше юк, күчеп киткән, китапларны калдырган нигәдер сарайда. Тагы ни Леси Украинка шуны алган им, хатта китабын. Безнең балалар тагы кайсы китапларын алганнары. Без шулай инде урысча әйтмешли, хотя бы таким образом нәрсә дип әйтә, приобщились к литературе. Шун кебек, менә шул истә торасың. Мен әйтәм, ул әгәрдәнең баллары түгел инде, оныклары, кемләре очратса, менә безнең ата-бабаларыбыз шунда тордылар дип, бик күңелле булыр. Безнең авылдан күп кеше китте инде вакытында, кызганычка каршы. Хәзер авыл татар шиге битеп тордалар, бөтен яңа урамларга казак шунда күчте, татар шунда күчте. Инде мен хатта, мен әйтәм, әгәрдә мин бер бай теге бай бик артык шундый акчалы кеше булса, мен уйларым, менә шул татар шигендә казакмы калданды, татармы калды, шуларга бер бәйрәм, анда чөнки мәчет бар, шунда бәйрәм уздырып, мен әйтәм, менә шул сез ничек инде шул ата-бабаларыбызның йортларынан чыкмагансыз, шунда калгансыз дип, аларга хөрмәт дип, ул бездә вакытында әти мәрхүм әни әйтәдер, директорлар ашынып торды, безнең әни мать героиня 10 бала үстергән, шуңа күрә директорлар әйтәләр икән, кайсы менә Рашида апа ушында күчеп торыгыз, ни торыгыз, менә сез мать героиня, минем өйгә кирип торыгыз дип. Әти әйткән, анасы әйткән әнигә, әтигә, анасы әйткән, ушы Казаннан килгән, Казан ягыннан, шуңа күрә ул мин ана йортына китмим дип. Хатта ул әйтте соңыдан, миңа да кайтып тур ди, хуҗа бул ди, байлыкка. Анда инде әйтерсең инде ни, бигрәк ни, будай ята агылып, нәрсә агылып ята, бүтән ризык, ул әйтә, элек хәерчелектә яшәдек, менә ди, кием дисәң, сарай тулы кием, менә ди, будайлар тулып тора, элек ди, ул Одессага барган, Одессада инде вафат булды абыем, шунда абыем эшкә киткән, абу өйдә калган, мин аның ди кухнясына кирип, шкафыны карасам ди, анда 3 көнлекме, 2 көнлекме көрпә ни барысы тора ди. Әгәр дә ди, беләсез инде менә, 41 елда нәрсә башланды? Шул сүзне әйтмим инде. Әгәр дә шулай булса ди, ни булыр иде? Шул бездә бүтән нәрсә сарай тулы, бүтән җирдә тулы ризык, анда хатта сарай тулы мал инде, кәҗәме, сарыкмы, сыерлармы, атмы, инде тавыкмы, үрдәкме, казмы, ризык күп авылда. Шуңа күрә бәлки алар сугыш вакытында, меңдә инде бөек ватан сугышы вакытында кичергәннәр җиңелрәк. Шунда, чөнки ул менә Сталин чорында
ашлыкны сөйләде, быйык ватан сугыш вакытында аш йөргәнне, катала биргәнне сөйләмәде. Шулай булгандыр. Шуны инде ул әйтте, без булмасак, ичмаса мусулман кешегә сатыгыз, мусулман кешегә сатыгыз. Ул өйне алганда мәрхүм абыем бер казакка саткан, ул әзрәк торганда кухняны җимереп ташлаган, анда тышкан ашады дип, мин инде шуна утырып чәй ичеп, урамга карап утырасы килеп, хыялланып кайткан идем. Шуннан соң инде хатта тагы сарайларны, мунчаны, бөт нәрсән җимереп ташлаганды ул, шул бер өйне калдырган, хатта агачларны да кырып ташлаган, бөтен акча йорттагы агачларны. Ул Үзбекстаннан килгәндә бездә туганнар шунда агач астында җәй көне эсседә шунда утырып чәйләр эчеп утырадыр. Ул агачларны да бетергән. Әле анекдот бар бит, әле Целинага барган бер урысмы, шунда юканы утырткан, кайынны утырткан, инде икенче көне чыкса, кайын казак кисеп ташлаган. Нигә кисеп ташладың агачын дип ачуланса, казак әйтә, даланы күрергә комачаулый ди, мешает степ видеть ди. Шун кебек генә ул юк иткән инде аны. Нишлисең, без инде хуҗа түгел, ул сатып җибәргән өйендә хатта. Шунда да инде урамда тик сирен дип атыйлар бит, шуңа бераз калган инде. Булай йорттагы һәммәсе биткән шунда. Шунда инде бер вакыттан соң киткән, анда мин аны уйлаганым, әйтәм, туган авылга кайтсам, шул ичмасам, шул казак өенә керәм дә, бер пишмагына ятам да, ата журтыма килдем гой дип, бер җиренә ятам, әйтәм. Кызганычка каршы инде ул аны да сатып киткән, инде безнең авылда керәшен хатыны шунда күчкән. Инде ярамый. Анда ди ул зарланган бу вакытта ди, өйдә ди, шунда ди шак-шак барабашка нәрсәме гел борчыйды. Шунасын безнең әти мәрхүм төшенә керә икән, усалланып, йодрак күрсәтеп, нәрсәме төрле авылда сөйлиләр инде. Шунасын ул сорашкан, бер абыймга әйтсә, ул әйтә, син анда нәрсә ди? Тәрләр ди, иконалар шулда, нәрсә инде, шул табыналар бит, шул бик күпне керәшен булгач куйган ди, бик артык куйма ди, шуна күрә ди. Аны артыгын алып ташлагач ди, хатта ди ул яман төшкә керәмәй башлаган ди безнең әти, һәм шакылдату туктаган ди. Анда ди, мәсәлән, миндә бала чакта исемдә безнең күршедә Минаш бабай торган ди, татар, аның Шамаил өендә мин аның оногына киләдерем Рафхатка, без уйнап йөридек, шунда өенә керсәм, мен анда стенада буяп ясаган шамаиллар, ул Коръәннән сүрәләрне кайсы шунда язу, шундый матурга язу, шул стеналарда дувар дип әйтәләр төрекләр, шулай буладыр хатта. Инде мин аны җәмәгать шунасын нәрсә әйтәсе киләм. Ул вафат булгач, бабай, Минаш бабай Мустафин мәсәлән, шунда бер китте, аның Райфа апамы кызы ул күчеп китте, оныклары күчеп китте, аны бер Попыченко дигән бер ханым, яшь кенә Украин ханымы, шул килеп урнашты, шунда тора башлады. Аның сөйләгәннәре кызы бар, 16 яшьтә кыз тапкан ди ул хатта, шулар икәве. Шунасын бер вакытта безнең әни мәрхүмгә төшенә керә икән, әйтә, Минаш бабай төшенә кереп безнең әнигә әйтә икән, менә Рәшидә, минем йортымны шушка яткылыгына әйләндерделәр, әвәрелдә шушка ятлыгы итеп эшләп ташладылар минде дип ачулана икән. Шунас әни әйтә, бәлки ул ди шул теге Шамаил анда Коръән сүрәләре язылган стенада, ул бәлки аның шушкасы ди бәбиләгәндер инде, шушка баллары тугандыр. Шуңа күрә ул аны керткәндер анда ди өйгә ди. Менә шул әнинең төшенә кереп шул итеп тора. Менә шундый җәмәгать сөйлесем килә, тагы безнең шул авылдашлар хакында искә төшсә бер нәрсә, бигрәк тә казак бауырларыбыз хакында мин аны сөйлим инде. Менә рәхмәт сезнең ярдәмегез, чөнки мин кайсы вакытта үземнең милләттә ачуланмасалар, милләттәшләренә кайсы вакытта өметләнәм, ярдәм булыр дип, алар хатта урыс телендә тыңлыйлар, кызганычка каршы татарча бик тыңламыйлар. Казак безнең кардәшләребез хәзер хөрмәт итеп безнең татар телен тыңлыйлар, аңлыйлар. Шуңа бик зур рәхмәт. Икенчедән Үзбекстаннан, андан да безнең үзбек кардәшләребез, алар да тыңлый, аларга да рәхмәт. Безнең тугандаш төрки халыкларга Аллаһ Таала ярдәм бирсен, ярдәменнән калдырмасын, яшәсен безнең кардәш Казакстаныбыз,
нәрсә дип атарга инде дәүләтебез, Казакстан дәүләтебез яшәсен, Төркия бөек яшәсен безнең кардәш Үзбекстан дәүләте. Шуның белән тамам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Менә мин монда ашханага киләм әле. Тәмле ашарга. Сау булыгыз.